Кишке авыл бик еракта, яңгырый гармуны тавышы. Кайсы шулай көй моңаша, аңлатмакчы сагышын. Кем икән уйнаучысы, бер күрәсе иде. Кайсы кызга гашыйк икән, шуны беләсе иде. Гармунчы егет көйләрең белән кисмә бәгырне теләп, кичек болынга көтәбез сине, йөрмә кызлардан көлеп. Кичек болынга көтәбез сине, йөрмә кызлардан көлеп. Нәкъ шул кичне ул гармунчы мине озата килде. Бу җырымны чын йөрәктән сиңа багышлыйм диде. Белсәгез каушадым телсез калдым, бер күрсәгез иде. Күңелемдә нинди хисләр, шуны белсәгез иде. Гармунчы егет шул көең белән кисмә бәгырне теләп, кичек болынга көтәләр сине, мин көтәм өзелеп. Кичек уенга көтәләр сине, мин көтәм өзелеп. Егетләр, егетләр, сезгә бар бер теләгем. Уйна гармун